أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең шиксез нигъмәтләре белән һәр көнебездә, һәр сәгатебездә безне нигъмәтләндереп, ризыкландырып, шушы дөньялыкта яшәтүче, безнең өчен кирәк булган бүтән мөмкинлекләрне безгә ризык кылган, кояшында безнең өчен үз урынына урнаштырган, күктән шифалы яңгырларында безнең өчен яудырып торучы, җир астыннан төрле үсемлекләрне, татлы шишмә суларын безгә ризык кылган бердән-бер Раббыбыз, гыйбадәтебезгә лаеклы булган бердән-бер илаһыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә мактауларыбыз, хәметләребез булсын. Динебез ислам кануннарын безгә өйрәтеп калдырган, бар яктан да безнең өчен иң күркәм, иң матур, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәдкә Аллаһ Раббыбызның сәламе һәм салаваты булса иде. Хөрмәтле мөселман һәм мөслимә кардәшләрем, һәр барчаларыбызга Аллаһы Раббыбызның сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Һәр барчабызга Аллаһ Раббыбыз шушы җомга көненең мул бәрәкәтләрен насип кылса иде. Аллаһ Раббыбыз шушы җомга көннәрендә, җомга сәгатьләрендә хаталарыбызны гафу әйләсә иде. Изгелекләребезнең әҗр-савапларын арттырып язса иде. Үз рәхмәтендә булырга насип әйләсә иде. Галәмнәрнең хуҗасы Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең рәхмәте белән, кешеләргә хәерлелекне теләве белән, адәм балаларын хак юлга күндерү өчен һәр заман, һәр бер чорда үзенең илчеләрен, пәйгамбәрләрне җибәреп торды. Һәм шушы пәйгамбәрләрнең һәр берсендә ниндидер мөгъҗиза булды. Аллаһ Тәгалә аларга айрым бер мөгъҗизаларны насип кылды. Мисал өчен, Ибраһим пәйгамбәр галейһиссалам аны утка ыргыттылар, аның өчен шушы күпме көннәр дәврендә әзерләнгән көчле, дәһшәтле ут аның өчен Аллаһның әмере белән җиләс булган, матур булган бакчага әверелде. Карасак Муса пәйгамбәр галейһиссаламны, аның бар иде йыланга әйләнә торган таягы, яки аның кулы нурлы була иде, якты була иде. Ягъни бу заманнарда сихерчелек бик киң таралган иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте һәм шиксез гыйлеме белән Муса пәйгамбәргә шушы мөгъҗизаларны бирде. Карасак Гайса галейһиссалам, Гайса пәйгамбәрнең аның Аллаһ Тәгалә аңа шундый мөгъҗизаны бирде, ул авыру кешеләрне терелтә иде. Хәтта үлгән затларны тергезә алу сәләтен Аллаһ Тәгалә аңа биргән иде. Ни сәбәптән? Чөнки бу чорда табиблык гыйлеме бик алга киткән иде. Медицина гыйлеме бик алга киткән иде һәм Гайса пәйгамбәрне Аллаһ Тәгалә шушының белән үстен куйды. Инде үзебезнең сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга килгәндә, Аллаһ Раббыбыз аңа бүтән дөньялыктагы, бүтән чордагы иң хәерле, иң күркәм
һәм иң мәртәбәле мөгъҗизасын бирде. Ул да булса Аллаһы Раббыбызның соңгы китабы Коръән Кәрим. Коръәни Кәримне бирде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәм шуның белән аңа үзенең иң зур, иң күркәм мөгъҗизасын насип кылды. Шуннан да Коръәни Кәрим җәмәгать, ул безнең иң зур мөгъҗизабыз. Аллаһы Тәгаләнең сүзләре, Аллаһы Раббыбызның кануннары, Аллаһы Раббыбызның аятлары һәм шушы Коръәни Кәрим ишенә Аллаһы Тәгалә бик күп байлыкларны салды. Хидаят дисеңме, тәүфиq дисеңме, җәннәткә өндәү дисеңме, бәхеткә илтә торган юлны күрсәтү дисеңме, гөнаһлардан сакланырга чакыру дисеңме, шушындый байлыкларны, шушындый мөмкинлекләрне, бәрәкәтләрне Аллаһ Раббыбыз үз китабына салды. Һәм шулай ук аның бәрәкәтләреннән әйтергә кирәк, Аллаһ Раббыбызның илчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мәсәлән әйтте, үзенең бер хадисендә, Тирмизи җыентыгында килгән хадистә: "Ман караа харфан мин китабиллаһи фалаху биһи хасана, вал хасанату би'ашри амсалиха." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, кемдә Аллаһның китабыннан бер хәрефне укыса, аңа изге гамәл кылган әҗр язылыр ди. Изге гамәл кылган кебек язылыр ди, һәр бер изгелекнең, һәр бер изге эшнең әҗре 10 тапкырга арттырылачак ди. Менә нинди зур байлыкларны салды Аллаһ Раббыбыз шушы үзенең китабына. Бер хәрефне укыйсың син, шуның белән 10, кимендә 10 әҗр савапка лайыклы буласың. Һәм ул артырга да мөмкин, ниятеңә кара. Ниятеңә күрә артырга да мөмкин Аллаһының рәхмәте белән. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән хадистә: "Әл-маһиру бил-Куръани ма'a сафаратил кирамил барара, валлази яқрa'ул Кур'ана ютa'ти'у фиһи ва хува алейхи шақун лаху аҗран" диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы хадисендә әйтте, кем Коръән укыса ди, кем аны яттан белсә, ул ди изгелектә булган, буйсынуда булган Аллаһының фәрештәләре белән ди. Ягъни алар белән бер дәрәҗәдә ди. Кем инде Коръәнне укыса, авырлык белән ди, һәм шушы укыр өчен үзеннән тырышлык куйса ди, аңа әҗр савап икеләтә артык языла ди. Менә җәмәгать, монда безнең халкыбызда, безнең арабызда бар кардәшләребез, алар әле Коръәнне яттан белмиләр. Күбебез без аны яттан белмибез. Әле Коръәнне бәлки матур итеп укырга да өйрәнмәгәнбез. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбыз бу китабына шундый байлыкны салды, әгәр дә син аны өйрәнергә тырышасың икән, әгәр дә син аны өйрәнүдә тырышлык куеп, авырлыкларны үтәсең икән, сиңа хәтта Коръәнне укыган өчен, өйрәнергә тырышкан өчен әҗр савап икеләтә артык языла. Бу Аллаһның рәхмәте, бу Аллаһ Раббыбызның безгә булган бәрәкәте. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай ук әйтте, сезнең иң хәерлегегез диде, иң яхшыларыгыз шулар кайсыларыгыз Коръәнне өйрәнә һәм башкаларга да аны өйрәтә диде. Һәм шулай ук инде яна бер хадисендә Муслим җыентыгында килгән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безне сөендерде, Коръәнне укыгыз диде. Чөнки ул кыямәт көнендә үзен укыганнар өчен шаһидлек бирәчәк диде. Шаһидлек бирәчәк, шафагать кылачак диде. Алар мине укыдылар дип, алар минем аятларымны укыдылар дип, Аллаһы Тәгалә каршында Коръәнне өйрәнүчеләрне, Коръәнне укучыларны шафагать кылачак диде. Шаһид булачак диде. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә үзенең китабын иңдерде үз рәхмәте белән. Һәм шушы Коръәнне, шушы китапны без яратырга тиеш, без кадерләргә тиеш, без аны сагынырга тиеш, без аны ачып укыганда күңелләребез сөенергә тиеш. Аллаһ Раббыбыз нәкъ менә безгә шушы мөмкинлекне биргән, шушы үзенең китабын
укып яшәү заманында безләрне дөньяга китергән дип, без Раббыбызга рәхмәтләребезне әйтергә тиеш. Һәм шулай ук балаларыбызны да, оныкларыбызны да без шушы китапка өйрәтергә тиеш. Иң хәерле кешеләрдән, иң хәерле иман ияләреннән буласыбыз килсә, без Коръәнне өйрәнергә һәм балаларыбызны да, оныкларыбызны да ул китапка, ул Коръәнгә җәмәгать өйрәтергә тиешлебез. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызның күңелләребезгә шушы изге китабыбызны ярату хисләрен салса иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга шушы китап нигезендә тормышыбызны алып барырга насыйп әйләсә иде. Коръәнне өйрәнү дигән сүз җәмәгать, ул ятлау гына түгел, укырга өйрәнү генә түгел. Менә укырга өйрәндең, ятладың аятны, инде тормышыңа кертеп җибәр. Тормышыңда куллан шушы аятны. Менә шул вакытта син, иншаалла, Аллаһның рәхмәтенә һәм киң бәрәкәтенә ирешәчәксең. Инде Коръән турында нәсихәтләремне, искә төшерүләрне рус телендә дә әйтеп китәргә кирәк. Хвала Аллаху, который оказал нам свою милость, который облагодетельствовал нас всеми возможностями, необходимыми для существования. Хвала Всевышнему, который удостоил нас оказаться в числе представителей общины последнего посланника, самого лучшего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Вся хвала милостивому, милосердному, который почтил нас тем, что мы оказались жителями последней жизненной эпохи. Именно той эпохи, когда уже была ниспослана последняя божественная книга Аль-Кур'ануль Карим. Да, только умме пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, Всевышний Аллах по своей милости дал возможность услышать, изучать, читать свои наипрекраснейшие слова. Именно нам Всевышний Аллах по своей милости дал возможность любоваться прекрасными аятами священного Корана. Аллах любит своих рабов и желает, чтобы люди вошли в рай. Именно поэтому Он ниспослал свою книгу. Книгу, которая указывает путь к счастью в обоих мирах. Книгу, в которой нет ни одного изъяна, в которой все изложенные законы и правила приводят соблюдающего их только к благому, только к спокойствию и радости. Всевышний Аллах, Субханаху ва Тааля, в суре Юнус, 57 аяте сказал: «Я айюхан насу кад джааткум мау'идатум мир раббикум ва шифа'у лима фис судури ва худау ва рахмату лил му'минин». Всевышний Аллах сказал: «О люди, к вам от вашего Господа явилось увещевание, исцеление для того, что в груди, верное руководство и милость для верующих». Коран разъясняет нам всякую вещь, указывает нам прямой путь, предостерегает нас от деяний, которые обрекают людей к гневу и наказанию Всевышнего Аллаха. Коран сообщает верующим радостную весть о милости, о вечной награде Всевышнего Аллаха. Коран исцеляет наши души и тела от болезней, от недуг. Поэтому Коран – это самая великая милость, которой Аллах одарил своих рабов. Человек, который стремится к довольству Аллаха, должен любить Его книгу. Он должен учить, должен изучать аяты Корана и должен стараться жить по этим аятам. Чтение Корана – это общение с Аллахом. Именно, когда читаешь аяты, ты общаешься с любимым своим Создателем. Сколько же времени мы уделяем этому общению? Часами мы общаемся с братьями по вере, с семьей, с родными, с друзьями. Если не глазу на глаз, то через телефон или через социальные сети. Часами, а иногда целыми днями или ночами. Общение с родителями, с мусульманами и так далее. Это, конечно, необходимо. Естественно, во всем должна быть мера. Но я хочу задать себе и каждому из вас вопрос. Насколько наши сердца любят общение с друзьями, а насколько они любят
общение с Аллахом. Начинаем разговор по WhatsApp, по телефону, делаем это с большим желанием. И даже не замечаем, как время проходит. Начинаем читать Коран, 1 аят, 3 аята, 1 страница, и закрываем книгу, тем самым прекращая беседу со Всевышним Аллахом. Даже когда читаем Коран, не можем должным образом сосредоточиться. На руках держим Коран, а рядом на столе лежит телефон, приходит сообщение, сразу беремся его читать. Иногда, может быть, даже, к сожалению, не дочитав аят Всевышнего Аллаха до конца. Вот такое, к сожалению, у нас сегодня, братья, положение. Братья и сестры, давайте же подумаем каждый о своем отношении к книге Аллаха. И хочу сообщить вам, что в это воскресенье, 20 марта, в нашей мечети пройдет конкурс среди молодых мусульман на знание Корана. Приходите, участвуйте, намерение сделай только ради Аллаха. И вместе с семьей, вместе с детьми приходи в дом Аллаха. Послушай слова Аллаха из уст маленьких братьев и сестер. Может быть, именно это станет причиной улучшения твоего отношения к Корану. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в сборнике Абу Дауда приводится хадис, сказал: «Ида джтамара каумун фи байтин мин буюти Аллахи, ятлуна китаб Аллахи, ва ятадарасунаху байнахум, илля назалат алейхимус сакина, ва гашиятхумур рахма, ва хаффатхумул малаика, ва закарахумуллаху фи ман инда». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: когда группа людей собирается в одном из домов Всевышнего Аллаха, то есть собирается в мечети, читают его книгу Кур'ан аль-Карим и обучают ей друг друга, на них обязательно нисходит спокойствие. Посмотрите, братья и сестры, Всевышний Аллах дает нам такой баракат, такое благополучие. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, обещал нам, те, которые собираются в мечети, изучают книгу Аллаха, читают книгу Аллаха, Аллах субханаху ва тааля дает им несколько благодать. И первое из них это, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: обязательно нисходит спокойствие, ас-сакина, спокойствие, которое сегодня многим не хватает, спокойствие души, спокойствие сердца. К сожалению, этого нам не хватает. И вот путь достижения спокойствия указал нам пророк, саллаллаху алейхи вассалям. И продолжил пророк, саллаллаху алейхи вассалям: их покрывает милость Аллаха. Если люди собираются в группу, изучают, читают Коран, их покрывает милость Аллаха. Ангелы устремляются к ним, сами ангелы, самые чистые создания Всевышнего Аллаха устремляются к ним. И Аллах упоминает о них среди тех, кто у Него. То есть среди ангелов Всевышний Аллах сам хвалит тех, которые изучают, читают Его книгу перед своими ангелами. Перед своими ангелами Он хвалит их. Это же большой баракат, субханаллах. И вот есть возможность прийти в дом Аллаха, читать Коран, послушать Коран, изучать книгу Всевышнего Аллаха и получить вот это благополучие. Пусть этот конкурс, который у нас пройдет, будет для каждого из нас, для наших детей, большим праздником. В организованных мероприятиях, братья и сестры, старайтесь принимать участие. Это нас объединяет, это укрепляет наши братские отношения. Это, инша Аллах, позволяет нашему джамаату получить баракат, благополучие от Всевышнего Аллаха. Пусть Аллах субханаху ва тааля даст каждому благополучие. Пусть Всевышний Аллах даст нам в наши души, даст любовь к Его книге, к Корану Кариму. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность оказаться в числе счастливых людей в этом мире и в будущей жизни. Пусть Аллах субханаху ва тааля поднимет мусульман своей книгой, именно выполняя повеление Аллаха и соблюдая запреты Аллаха, изучая Коран, осуществляя правила в Коране, в жизнь, мы достигнем, иншаллах, успеха.
Аллаһ Раббыбыз һәр баршабызга үз китабын яратырга насыйп әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз һәр баршабызның әҗр савапларын бирсә иде һәр баршаларыбызга. Аллаһ Раббыбыз гамәлләребезне кабул итеп, гөнаһларыбызны кичереп, үзенең китабын яратып, Аллаһ белән һәр вакыт, һәр көндә әңгәмә корып, аралашып яшәргә насыйп әйләсә иде. Амин.